Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Навигация тиздән ябылачак. 1 ноябрьдән сулыкларга көймәләрдә һәм кече судналарда чыгу тыелачак. Шолда капиталь ремонттан соң машина төзелеше урамы ачылды. Хәзер юл ничек үзгәргән? Игътибар, навигация тиздән ябылачак. 1 ноябрьдән сулыкларга көймәләрдә һәм кече судналарда чыгу тыелачак. Әмма хәзер үк кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре елга һәм күлләргә чыгудан тыелырга киңәш итә. Татарстан Республикасында соңгы вакытта сулыкларда үлем белән тәмамланган бәхетсезлек очраклары күп булды. Бүген Ярчалыда чираттагы патрульлек үткәрделәр. Анда минем хезмәттәшем дә булды. Здравствуйте. ГИМС набережной Челны. Инспектор. У нас профилактически проводятся беседы, и мы предупреждаем о том, что на водоемах надо соблюдать правила безопасности. Навигация ябылганда аеруча сак булырга кирәк дип кисәтә ГИМС хезмәткәрләре. Әмма Михаил Андреев белдергәнчә, ул зур стажлы балыкчы, шуңа күрә сулыктагы куркынычсызлык чаралары турында ул белә. Ират сүзләренчә, кармак артында ул бары тик яр буенда гына утыра. На лодке не выхожу, слышал, что проводятся рейды, скажем так, проверяют все дело, следят за тем, чтобы на воде был порядок, чтобы не нарушали правила. Это да, это слышал. Хәзер су температурасы 10 градуска җитә. Гадәттән Тышкалар министрлыгы мәгълүматлары буенча, кеше анда 15-25 минут куркынычсыз булырга мөмкин. Әгәр дә яр буе зонасыннан бик ерак булса, йөзеп барып җитәргә өлгермәскә мөмкин. Туңу башлана. В последнее время участились аварии и происшествия на территории Татарстана, особенно в Чистопольском районе, Зеленодольском районе, где у нас по несколько человек сразу же погибли, утонули. Шуңа күрә кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре сулыкларда куркынычсызлык кагыйдәләре турында тагын бер тапкыр искә төшерәләр. Тыелган территориядә булырга ярамый. Судналар йөрешендә идарә итү һәм маневрлау кагыйдәләрен бозмаска кирәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бу участокта елына 15 июль транспорт һәлакәте булган. Ярчалыда капиталь ремонттан соң машина төзелеше урамы ачылды. 3 километр 700 метр озынлыктагы участокны 329 миллион сумга ремонтлаганнар. Эшләр тормыш өчен инфраструктура илкүләм проекты кысаларында башкарылган. Юл ничек үзгәргән? Тулырак алдагы материалда. Движение объявляется открытым. Күркәм гадәт буенча төзекләндерелгән юл буенча хәрәкәткә стартны шәһәр мэры Наил Мәхдиев һәм дәүләт автоинспекциясе башлыгы Ради Кадиков бирде. Машина төзелеше урамы шәһәр һәм сәнәгать предприятиеләре өчен зур әһәмияткә ия. Участок зур, монда хәрәкәт интенсив. Тоткарлыкларны булдырмас өчен эшләрне төнлә башкарганнар. Юлчылар 3 километр 700 метр озынлыктагы участокны яңарткан. Самое главное – это замена асфальтобетонного покрытия, потому что колейность на этом участке машиностроительной была высокая. Плюс дополнительные моменты мы кое-где повлияли на безопасность в районе пешеходных переходов. Расставлено перильное ограждение, барьерное ограждение, но обновлены знаки. Дорога немного освежилась. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев билгеләп үткәнчә, Чалның визит карточкасы хәзер КАМАЗ гына түгел, ә яхшы, сыйфатлы һәм иң мөһиме куркынычсыз юлларда. Слова благодарности Раису Республики Татарстан, руководителю нашей республики Рустаму Нургалеевичу Миниханову. Слова благодарности правительству Республики Татарстан, ну и, безусловно, тем, кто здесь работал и создавал такую нужную и важную красоту. Дәүләт автоинспекциясе башлыгы Ради Кадиков билгеләп үткәнчә, элек бу участокта елына 15 июль транспорт хәрәкәте булган. Прекрасное дорожное покрытие, разметки, знаки в нужных местах, пешеходное ограждение, искусственное освещение. Это действительно во благо безопасного дорожного движения. Я считаю, что это символично, то, что
именно такой объем работ выполнен накануне юбилейного года в следующем году города, КАМАЗа. И чтобы действительно мы следующий год встретили без потерь, без аварий. Яңартулар тормыш өчен инфраструктура милли проекты кысаларында узды. Юлларны капиталь ремонтлауга керткән өлешләре өчен хезмәткәрләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолда автомобиль юллары предприятиесенә яңа директор билгеләнде. Ул элегрәк мәдәният һәм ял паркын җитәкләгән Илья Черкашин. 2019 елда ул инде автомобиль юллары предприятиесендә хезмәт куйган һәм баш механиктан транспорт һәм эксплуатация буенча директор урынбасарына кадәр юл узган. Аннары 4 елга якын шәһәр парклары белән җитәкчелек итте. Мәдәният һәм ял паркында да кадрлар үзгәреше булды. Хәзер аның җитәкчесе итеп Артем Уткин билгеләнде. Аңа 38 яшь, 11 елдан артык идарә тәҗрибәсе бар. Шолда тернәкләндерү медицина үзәге рәсми ачылышы булды. Анда Автокала Мары инвестицион үсеш ассоциациясе вәкиле проект инвестора клиниканың баш табибы катнашты. Ура! Центр восстановительной медицины города Набережные Челны объявляется открытым! Тантаналы шартларда Кызыл Тасманы шәһәр мэры кисте 1500 квадрат метр майданлы клиника үз ишекләрен ачты. Тренажер залында күпсанлы заманча җайланмалар. Тернәкләндерү йөгерү юлында пациент яңадан йөрергә өйрәнә. Сеанс вакытында төнгә махсус жилет киелә. Асылмалы система ярдәмендә пациент җайланмага беркетелә. У меня вот был пациент один после инфаркта, он не мог ходить, он здесь начал ходить, на выносливость работы можно дать. То есть мы можем походить, повисеть на подвесной системе, отдохнуть. Залда шулай ук стабилы платформа, велотренажер, биекликне үзгәртүче баскыч һәм башка заманча җайланмалар бар. Яңа иркен бинада клиника агымдагы елның июленнән эшли башлады. Бу үзе дә әлегә үзәк пациенты булган инвестор ярдәмендә мөмкин булды. В течение, я вам скажу, 3-4 месяцев меня Роман Сергеевич с его командой поставили на ноги. Вот, я прошел на самом деле сам через все эти трудности, и я понимаю, что это на самом деле все работает. Медицина тернәкләндерү үзәгенең төп юнәлеше пациентларны авыр җәрәхәтләрдән соң, инсульт операциялардан соң тернәкләндерү, неврологик авырулы балаларга ярдәм күрсәтү. Тагын бер бина ачу карары берничә сәбәп аркасында кабул ителә. Аларның берсе пациентларны тернәкләндерүне комплекслы алып бару. Пациент пришел на лечение к одному специалисту, выявили какую-то параллельную патологию, чтобы можно было отправить условно в соседний кабинет, и два доктора между собой этого пациента могли обсудить. Хәзер амбулатор поликлиника бүлеген өлкәннәр һәм балалар реабилитациясын үз эченә алган беренче чират төзелеше тәмамланган диярлек. Икенче чиратка 2 юнәлеш офтальмология һәм стоматология керәчәк. Аны тормышка ашыру 2029-31 елларга планлаштырыла. Клиника нам очень сильно понравилась. Во-первых, тем, что удобный подъезд, парковка хорошо сделана и визуально очень красиво смотрится. Шулай ук бәйрәм кунакларына табиблар кабинетлары, дәвалау физкультурасы залы, сенсорлы ингерация кабинеты һәм башка бүлмәләр күрсәтелде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701. Если транспорт необходим.